в оптимально агротехнические сроки. Яровой сев произведен на площади 9632 гектаров по всем категориям хозяйств. А вся посевная площадь составляет 21 046 гектаров. Хочу отметить трудовые коллективы, которые своевременно, качественно и слаженно провели весенне-полевые работы. Ай, молодец! Давай, давай, давай! Коллектив награждается благодарственным письмом в номинации «Наша надежда». Я сама не знаю, я прошу совета. Дуэт награжден дипломом второй степени районного фестиваля. дипломом второй степени районного фестиваля. Награждается. Ансамбль награждается дипломом первой степени районного смотра фестиваля. Kuş bulup soyrattın.